Исәнмесез, игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тукталышны урап узалар. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр 6-нчы маршрут юклыгыннан зорлана. Салкын фатирда үтәли җир йөри. Төгәлләнми калган ремонт аркасында өлкән шәһәрдәшләр уңайсызлыклар кичерергә мәҗбүр. Мираж клубы буенча бәхәсләр дәвам итә. Танцпол урнашкан подвалны кайчан ябырлар, Гүзәл Шихапова ачыклады. Ак чәчәкләр шалыда Габдрахман Әфсәләм әсәре буенча төшергән фильмны шәһәрдәшләр кичә 2 тапкыр карый алды. Театрда артистлар һәм тамашачылар фикерен Ләйсән Ханова тыңлады. Артык һәм кирәкмәгән чаңгы тимер аякларга урын табылачак. Яшүсмерләр клубы аз керемле гаиләләр өчен инвентарьлар туплый. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр безне оныттылар дип кайнар элемтә телефонына шалтыратты. Җәмәгать транспорты яңача йөри башлагач, 6-нчы маршрутның да хәрәкәт итү схемасы үзгәрде. СПТУ 17 тукталышы маршрутлар картасына эләкми калды. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр моның белән килешми. Зоя Альшайникова Сидоровка бистәсендә яши. Пенсионер җәмәгать транспортында йөри. Автобуслар белән проблемалар электә бар иде ди ул. Әмма хәзер СПТУ тукталышыннан бөтенләй китеп булмый дип зарлана шәһәрдәшебез. Все обещали. Зайнуллин да Хафизов та заманында проблеманы чишәргә вәгъдә иттеләр. Өйдә алардан шундый иштәлектә уланган 6 хат ята. Әмма үзгәреш кенә юк. Кешеләр сумкалар күтәреп тукталышка чыга. Атна буе эшләгән кешеләр юлларда базарга азык-төлек кием салым артыннан барырга, балалары белән кунакка йөрергә тели. СПТУ 17 тукталышы Казан проспектында урнашкан бирегә 6-нчы маршрут йөргән. Санкт-Петербург белгечләре уздырган тикшерүләрдән соң бу маршрут тукталышны урап уза. Якындагы тукталышка бары өчен шәһәрдәшләргә 1 чакрым араны җәяү атларга туры килә. Мин шифаханә тукталышында төшеп калдым. Шуннан җәяү килдем. Кешеләрдән сорадым, алар бирегә автобуслар йөрми дип аңлатты. Да, конечно, кирәк, постоянно кирәк определенным графиком. Санкт-Петербург белгечләре тәкъдим иткән схема буенча биредә маршрут транспорты өчен тукталыш булырга тиеш түгел. Әлегә бу районга 3 микроавтобус хезмәт күрсәтә булып чыкты. Аларның бернинди графиклары юк. Җәмәгать транспортында йөрүче шәһәрдәшләрнең проблемасын транспорт идарәсендә хәл итәргә вәгъдә иткәннәр. Пассажирлар йөртүче оешма хуҗасы да газельләр бирегә барыбер йөриячәк дип белдерде. Якын арада микроавтобуслар өчен яңа график төзеләчәк. Хотелось бы, чтобы приняли. График төзүдә Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр да катнашсын иде. Чөнки аларның теләкләрен дә искә алырга кирәк. График әзер булгач, тукталышка расписаниесын элеп куерлык булсын. Маршрут хәрәкәте буенча үзләренең теләкләрен Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр транспорт идарәсенә хәбәр итә ала. Телефон номеры 30 57 99. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хабибуллина, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Шолы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Идарә итү кампаниясын алыштырдылар. Бүген мэриядә Авангард тарафыннан хезмәт күрсәтелгән 12 йортның язмышы хәл ителде. Исегезгә төшерәм, йортлар башта ключевой идарә итү кампаниясе карамагында иде. Компания банкротлыкка төште, аның директоры Анна Сатукка карата урлашу факты буенча җинаять эше кузгатылды. Ул федераль эзләүдә. Ключевойга алмашка килгән Авангард исә 1 ел лицензиясыз эшләде. Йортлар белән идарә итү өчен тендер 1 ай элек игълан ителгән иде. Сегодня в 9 утра были вскрыты конверты. Конвертлар конкурс комиссиясы әгъзалары катнашында сәгать 9-да ачылды. 11 йорт буенча 1 заявка бирелгән иде, ә 54-тә 18 йорты буенча 2 гариза кабул ителде. Конкурс комиссиясе документлары белән танышканнан соң 3 йортны Үзәк муниципаль идарә итү компаниясына, 9 йортны шул исәптән 54-18 йортында автозавод идарә итү компаниясына тапшыру турында карар чыгарды. Авангард 1 ай эчендә документларны яңа хезмәт күрсәтүчеләргә тапшырырга тиеш. Фатир аша үтәли җил йөри. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 501 йортында яшәүче өлкән шәһәрдәшебез шулай дип шалтыратты. Аның сүзләренә караганда, коммуналчылар язын ремонт ясый башлаган, тик бүген дә ул төгәлләнмәгән. Фатирда турбаларны алыштырганнар, ә менә панельләр арасындагы җөйләрне ямарга онытканнар. Хәзер бик салкын ди пенсионер. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Вот в этом углу, вот
Всегда как ветер, так начинает дуть. Вот где-то полметра вот так. Вячеслав Дмитриевич bu yurt tayında 40 yıldan artık yaşı. Panellar arasındагы җилләрне bir кайчанда ямаганнары булмаган. Хәзер инде алар сафтан чыгып беткән. Җил искәндә фатир бик салкыная, 2 кат юрган бер көнеп йоклыйбыз ди пенсионер. Ремонт ясауларын сорап ул инде март аендагы гариза язган булган. Тик мәсьәләне хәл итүне гел кичектереп киләләр ди ул. Я боюсь, сейчас... Мин салкыннар башлангач абойлар кубып төшәр дип куркам, бик салкын. Фатирыбыз аша җил үтеп йөри. Без идарә итү компаниясына барырга җыенганда урамда подъезд янында коммуналчыларның үзләрен очраттык. До минус 10 ремонт можно делать. Самое главное, чтобы не было ветра и чтобы было сухо. Коммуналчылар әйтүенчә, нәкъ менә шул факторлар ремонтны вакытында ясарга мөмкинлек бирмәгән. Безнең янда алар фатирдагы температураны үлчәде. Прибор бүлмә почмагында 16 градус салкын булуны күрсәтте. Идарә итү компаниясе белгечләре әйтүенчә, Вячеслав Груздев аларга мөрәҗәгать итмәгән. Эшләрне ноябрьдә төгәлләргә ышандырдылар. Когда наступит холода, мы проверим качество. Көннәр салкын айткач, без ремонтның сыйфатын тикшерәчәкбез. Ихтыяҗ булса, кабат эшләячәкбез. Если остались точки... Вячеслав Груздев ремонтның озакка сузылып балконына да зыян килүдән курка. Аның сүзләренә караганда, плитәнең бер өлеше кубып та төшәргә мөмкин. Тик коммуналчылар проблеманы хәл итәргә ышандырды. Плитә дә кубып төшмәячәк, фатир да җылыначак. Ләйсән Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Йорт өчен җаваплылар коммуналь хезмәтләр өчен дөрес исәпләргә өйрәнәләр. Бүген шәһәр хисап үзәгендә алар белән очрашу узды. Бүген мондый семинарның беренче көне. Үз чиратында йорт өчен җаваплылар квитанцияләрдәге саннар белән аңлашылмаучанлыклар килеп чыкканда, шәһәрдәшләргә аларны аңлатырга тиеш була. Шәһәрдәшләрне җылылык өчен түләү еш мәсьәләләре борчый. Кайберәүләр ни өчен бер шәһәрдә җылылык һәм кайнар су өчен тарифлар төрле булуын аңламый. Жылылык на сораганда төрле үйләрдә төрлечә 1 квадратный метрга бәясе килеп чыга. Бу күбесенчә бәйләнгән үйләрдә индивидуальный тепловой пункт бармы, юкмы? Үйләр ничек җылытылган? Кешеләрнең өйдә ремонт ясалганмы, капитальный ремонт? Мираж эшләвен дәвам итә. Суд карары нигезендә әлеге күңел ачу үзәгенең подвалында урнашкан танцпол мәйданы ябылырга тиеш иде. Танцпол законсыз корылган, шул сәбәпле 29-нчы мәхәлләдә яшәүчеләрнең фатирларына зыян килә башлаган. Әмма клуб хуҗасы андый фикердә түгел. Әйтүенчә, экспертиза күрсәтмәләре ялган. Бәйсез тикшерү подвалның түбән булуы йортларның фундаментына бернинди зыян да салмавын күрсәтте, ди Сергей Федосов. Күңел ачу үзәгенең танцполы яңадан эшли башлар әллә бирегә җир китереп подвалны күмеп куярлармы? Бүген бирегә янәдән суд карарын үтәүчеләр, приставлар килде. Замок, видите, ключ не влазит. Замок они намерены также. Приставларга бинага узу җиңел булмады, ишек төбендә капчыклар өелеп тора, ачкыч та ярамады. Ишекне ачар өчен балта кулланырга туры килде. Мираж күңел ачу үзәгенең хуҗасы приставларны рейдерлар дип атый, әмма дәүләт хезмәткәрләре моның белән килешми. Рейдерский захват – это, в общем-то, со стороны взыскателей. Эшмәкәр тарафыннан безне рейдерлар дип атау дөрес түгел. Ул бу хакта тикшерү комитетына да мөрәҗәгать иткән, әмма җинаять эше кузгатудан баш тарттылар. Без бары тик суд карарын гына үтибез. Bir yıl элек шәһәр суды 29/12 һәм 29/13 йортларында яшәүчеләр файдасына карар чыгара. Мираж күңел ачу үзәге подвалындагы бию залы законсыз эшли. Эшчәнлек хакында бернинди документлар юк. Өстәвенә ясалма подвал йорт нигезенә зыян сала. Шуңа күрә күрше йортта яшәүчеләрнең диварлары ярыла башлаган. На первом этаже сделали ремонт. Беренче катта яшәүчеләр ремонт ясады, диварлар ярылган иде. Икенче каттагылары төзекләндерү уздырды. Мин подвалны япмыйча ремонт ясамаска булдым. Приставларның бирегә беренче тапкыр гына килүе түгел, җәен Мираж хуҗасы вәкиле подвал икенче эшмәкәргә арендага бирелгән дип каршы килгән иде. Әмма бу суд карарын үтәмәү өчен сәбәп түгел дип белдерде приставлар. Он знает о том, что находится на исполнении. Ул бу карар үтәлергә тиешлеген белә торып, ул эшмәкәр белән килешүне өзергә тиеш иде. Без Мираж күңел ачу үзәге хуҗасы Сергей Федосов белән элемтәгә кирдек. Ул суд карамагына тапшырылган экспертиза нәтиҗәләре ялган дип белдерде. Экспертные заключения, которые были представлены в суд, нами Шереметьевский городской, не фальсифицированы. Никакого отношения к жильцам этого жилого дома РК «Мираж» не имеет, потому что он не имеет ни связанных фундаментов. Вот. Есть заключение ГАСом, когда начались прокурорские проверки, о том, что, здание РК «Мираж» никакого отношения к жилому дому не имеет, есть документы. Вот. Фундаменты не связаны, и здание РК «Мираж» не может повлиять на жилой дом.
Шулай да Сергей Федосов суд карарын үтәүдән баш тартмый подвалның идәнен күтәрер өчен җирдә китерткән. Әмма таләпне вакытында үтәмәгән өчен хәзер эшне суд приставлары контрольдә тотачак. Подвал идәнен күтәртер өчен электр челтәрләре белән булган проблемаларны хәл итәсе, идән түшәмнәрне сүтәсе бар әле. Шуңа күрә эшләр яңа елга кадәр сузылачак. Гүзәл Шиһапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Ак чәчәкләр шалыда Габдрахман Әфсәләм әсәре буенча төшерелгән фильмны шәһәрдәшләр кичә 2 тапкыр карый алды. Театрда артистлар һәм тамашачылар фикерен Ләйсән Ханова тыңлады. Артык һәм кирәкмәгән чаңгы, тимер аякларга урын табылачак. Яшүсмерләр клубы аз керемле гаиләләр өчен инвентарьлар туплый. Только в октябре в бережных аптеках двойная выгода. Даем скидки, начисляем бонусы. Совершите покупку в аптеке, предъявите карту покупателя, получаете скидку и до 15% от стоимости товара в виде бонусов. Уточняйте все о бонусной программе и двойной выгоде в бережных аптеках и на сайте. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только в октябре скидка 30%. Подробности по телефону 92 60 50. В закон об обязательном страховании автогражданской ответственности внесены изменения. Если полис ОСАГО виновника аварии оформлен после 30 сентября 2014 года, то максимальная выплата по материальному ущербу составит 400 тысяч рублей. Если же полис оформлен после 31 марта 2015 года, то выплата за причинение вреда жизни или здоровью осуществляется в пределах 500 тысяч рублей. Получить подробную информацию об изменениях законодательства в области ОСАГО, задать вопрос, подать жалобу вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Акчакчылыклар Чаллыга килеп җитте. Шәһәрдәшләребез кичә һәм бүген Габдрахман Әфсәләмов әсәре буенча төшерелгән әлеге фильмны карады. Дөрес, әлеге тамашачы игътибарына аның кыскартылган варианты тәкъдим ителде. Аны Халыкара мөселман киносы фестивале өчен махсус әзерләгәннәр иде. Сценарий авторы шәһәрдәшебез Айгөл Әхмәтгалиева. Фильм нинди тәэсирләр уятты һәм тулы вариантны кайчан карап булачак, бу хакта тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Шолы Татар драма театры бер генә көнгә кинотеатрга үрелде. Бирдә легендар Ак чәчәкләр фильмы күрсәтелә. Билетлар инде күлдан уксатылып беткән, шәһәрдәшләр яңа төр фильмга сусаган. Казанда Халыкара мөселман киносында күрсәтелгәннән соң Ак чәчәкләр республикабыз шәһәре районнары буенча гастрольгә кузгалды. Шулай да безнең ниндидер өметебез бар. Югыйсә ул таңга кадәр Табиблар дөньясы Гөлшәһидә Сафина һәм Мансур Таһиров мәхәббәте, эчке кичерешләр сюжет нигезендә нәкъ менә алар ята. Совет чоры табибларының хезмәте ул вакытта кыйммәтләрне бүгенге көн артистлары инде экранда гәүдәләндерде. Гөлшәһидә апа, кабызда кетмә. Рәхмәт балам. Гөлшәһидә, мин тагын килерменме? Мин затам сезне Гөлшәһидә. Фильмның кыскартылган варианты 3 сәгатькә якын дәвам итте. Бер тында диярлек карап бетергәннән соң тамашачылар өчен артистлар белән кыска гына очрашу да оештырылды. Күрер өчен мин Казанга барырга да ризайым. Менә сезне үзегезне күргәч, күңелем хушланды. Төп рольләрнең берсе Мансур Таһировны шәһәрдәшебез бүгенге көндә Әлмәт театры артисты Динар Хусутдинов уйный. Ул безнең коллегабызда. Динар 2нче гимназиядә укыган чагында ук безнең телеканалда тапшыру алып барды. Ак чәчәкләр фильмы аның өчен дебют. Кинода уйнау ошады ди ул. Мин дә менә ни өчендер Мансурны аңлыйм кебек, үзем дә менә тормышта кайбер вакытта шулай эшлим кебек тоела, шулай эшләр идем сыман. Шуның өчен кайбер вакытта инде хәзер Гоммән Мансур үзем күп кенә дуслар сорыйлар, син кем дип эндәшиң, Динармы син, Мансурмы дип. Фильмда 12 театрдан 37 артист катнашты. Алар арасында Рамил Төхфәтуллин, Әсгар Шакиров, Илфат Камалиев, Рөстәм Гайзуллин, Гөлшәһидә ролен исә 25 яшьлек Резидә Сәләхова башкарды. Ул 10 елга якын Кәрим Тинчурин театрында эшли. Иң мөһиме кинода табигылык сорый икән экран. Чөнки без инде ияләнгән театр артисты буларак, тамашачы ерак утыра, 25нче рәткә кадәр ишетелсен, икенче ярыска ишетелсен дип тырышып сөйләргә, күкрәк тавышы белән сөйләргә. Ә монда менә камера бурын төбендә үк булгач, инде артык тырышу да кирәкми, бары тик табигылык кенә сорый. Ниндидер йортта төшәргә кирәк икән, ул просто йорт кына түгел иде. Ул Габдрахман Әфсәләмовның үзенең дачасы иде. Фатир Габдрахман Әфсәләмовның фатирында, аның фатирына килгәч, ниндидер айрата бер
дулкынлану хисе дачасында шулай ук аның чемоданнарын күреп, аның сугыштан язган хатларын күреп. Фильм тамашачының күңеленә үтеп кирде. Кино үзенне ошады, һәм икенче артистлар бик нык ошады. Как будто без алар белән бергә янәшә торгансак, янәшә безнең белән баргансак. Күңелгә бик ятты, бик зур рәхмәт. Менә мин монда Казаннан ук махсус килдем. Чөнки Казанда мин монда эләгә алмадым. Шундый ажиотаж булды диделәр. Мин махсус килдем, мин мондагы кичерешләремне аңлата алмыйм. Чөнки чыннан да менә яшьләр biz укыган нине әсәрне шул хәтле тормышчан итеп күрсәтәләр һәм бер бәләкәй генә ни әйбер әйтәсем килә. Хәзерге врачларга оят түгел микән моннан соң? Күңелемә үтеп кирде шул хәтле яхшы уйныйлар артистлар. Бик яхшы куелган, бик нык ошады. Сериалында Алла берсә карарбыз дип ишарам күребез дип. Ак чәчәкләрнең тулы вариантын ТНВ Яңа гасыр каналында карап булачак. Ул ноябрь аенда эфирга чыгарга тиеш. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Буранлы ак кышка да күп калмады. Тиздән боз мәйданчыклары эшли башлар. Тик авыр хәле гаиләләргә балалары өчен спорт инвентарьларын кайдан алырга? Моны истә тотып, яшүсмер яшьләр клубы чаңгы һәм тимер аяклар җыя башлады. Исәнмесез? Менә мин акция турында ишеттем дә конькиларын алып килдем. Бик зур рәхмәт. Бу бик кирәкле әйбер. Шундый әйберләр җыябыз, тагын әйберләрегез килешсә, китергәләгез. Дусларыгызга да әйтегез, җыябыз. Эльвира Хаҗиева акция турында күңел радиосыннан ишетеп белә. Спортчы Никашның берничә ел файдаланусыз чардакта ятучы бер пар тимер аягын алып килгән. Иң элек алып килергә уялган идем, чөнки таушалганнар ялтыратып җибәрәсе һәм төзәтәсе урыннары бар ди кыз. Братишканың иске конькиларын күптән инде ята, аның хәзер яңа, мин файдалы була дип алып килдем монда. Шәһәрнең яшүсмер яшьләр клубында спорт инвентарьларын ай башыннан җыя башладылар. Бирегә 3000-нән артык бала йөри. Шуларның 30% аз керемле гаиләдә үсүчеләр. Биредә балалар декоратив гамәли, сәнгать, спорт һәм башка төрләр буенча түгәрәкләргә йөри. Яшүсмерләр түләүсез чаңгы яки тимер аякны теләгән вакытта килеп алып, яңадан китереп тапшыра ала. Бүген инде менә икенче коньки китерделәр. Әзрәк җитешмәгән җирләре бар, без аларны инде рәткә китерибез, ремонтларбыз, балалар шөгыльләнә алырлык итеп. Акция ел буе дәвам итәчәк. Чаңгы һәм тимер аяктан тыш шәһәрдәшләр бирегә чана һәм башка спорт инвентарьлары да алып килә ала. Бүгенге көндә 20 пар тимер аяк һәм 3 чаңгы тапшырылган. Яшүсмерләр клубы 42-01 йортында урнашкан. Белешмәләр өчен телефоннарны экраннарда күрәсез. Илсия Валиуллина, Дмитрий Рачиев, Яңалыклар. Шаллы Камазы футбол милли лигасының 17-нче туры кысаларында Тул Арсеналын кабул итте. Уен Түбән Камада гадәти булмаган шартларда үтте. Яңгырлы салкын һава торышына өстәп, баткаклык кырда уен нәтиҗәсенә тәэсир итми калмады. Бердән-бер тупны Арсеналның ярым сакчысы Вадим Стеклов 8-нче минутта кертте. Себер футбол командасына оттырганнан соң Камазлыларны җиңел турнир таблицасында 3-нче баскычны саклап калган алдылар. Безнең команда исә иң соңгы урынны биләвен дәвам итә. Әмінә Шаллы тыквандошылары оттырмый. Шәһәрдә Татарстан Республикасының ачык кубогына балалар һәм яшүсмерләр арасында ИТФ тыквандосы буенча ярышлар үтте. Турнирга 200-дән артык спортчы җыелды. Алар арасында Башкортстан вәкилләре дә бар иде. Нәтиҗәдә Татарстан кубогына 20 комплект медаль уйнатылды. Гомум команда зачетында Шаллы командасы 1-нче урынны алды. Башкортстан кунаклары 2-нче, Казанлылар 3-нче урынга лаек булды. Бу соревнованиянең барачаклар Екатеринбург шәһәренә, безнең республикасының чистен яуларга дип әйтәбез инде. Шуның өчен спортсменнар булай әзер безнең нормаль выступать итәләр. Бүгенге яңалыклар шул, сау булыгыз, үзегезне саклагыз.